Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдәшләр зур автобуслар сирәк йөри дип зарлана. Ситуация яңа елдан соң тагында кискенләшкән. Сәбәпләре нидә? С-23 йортындагы фатирларның түшәменнән кош тизәге ага. Проблема ничек хәл ителә, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Подъездда вентиляция эшләми, Айдар Айту компаниясы проблеманы хәл итәргә ашыкмый. Әлеге сорау белән безгә 47-17 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Зур автобуслар җитми, микроавтобуслар тулып килә. Эшкә бару, өйгә кайту көн сайын проблема. Мондый эчтәлектәге хәбәрләр телекомпаниянең кайнар линиясенә көн сайын килеп тора. Пассажирлар яңа елдан соң хәл тагында кискенләште дигән фикердә. Алар әйтүенчә, линияләрдә зур автобуслар тагында кимегән. Чынлап та шулаймы? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Иртәнге сәгать 7:31 комплекс тукталышында җәмәгать транспорты көтеп торучылар саны арта бара. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, Шулман проспектында автобуслар белән проблема һәр вакыт бар. Тик яңа елдан соң ул тагында кискенләште диялар. Шулман проспектыннан китеп булмый иртәнешкә автобусларның аралары зур, 1-20 минут басып торасың, кичкене бигрәк тә кешеләргә салкын, эшкә китеп булмый. Кич белән кичке 6-дан бигрәк тә проспектта бер автобуслар күренми. Кызыл автобуслар бүтән проспектта җирсә, Шулманна гөр күренми. 1 сәгать арасында бер автобус үтсә бик әйбәт. Мәскәү проспектында да шундый ук хәл. Иртәнешкә бару, кич кайту инде зур проблемага әйләнә бара ди пассажирлар. Микроавтобуслар тулып килә, ә зур автобуслар бөтенләй сирәк йөри. Автобуслар час пик вакытында юк. Газельләр гына бар. Кеше 8-нче яртыдан бирле китә алмый моннан, һәр вакыт соңга кала. Бүтән газельләр барсы да гына переполненный. Кеше утыра алмый, кеше барсы да балалар белән монда җыри. В данный момент вот жду уже минут 10, наверное, 15. Хәлгә аңлатма бирүне сорап, без электротранспорт оешмасына мөрәҗәгать иттек. Белгечләр аңлатуынча, чынлап та январда линияга зур автобуслар гадәттәгедән азрак чыгарылган. Пассажиропоток в январе, как правило, падает. Соответственно, расписание было разработано на 61 единицу выпуска автобусов на линию. А вот в последние дни, вот особенно на этой неделе, пошли жалобы. Действительно, у нас информация идет как от пассажиров, так и водители говорят, что действительно люди есть, надо добавлять автобусы. Электротранспорт оешмасында расписаниены үзгәртергә ышандырдылар. Автобуслар саны 25 январдан соң артачак. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Фатир түшәменән кыш тизәге ага. Мәлеге проблема белән Сидоровка бистәсенең С-23 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Чердакта күгәрченнәр яши. Көннәр җылыткач, түбәдәге кар эри һәм фатирларга үтә башлаган. Фатирларда су һәм начар ис ди шәһәрдәшләр. Захида Батаева яңа ел бәйрәмнәреннән бирле чиләкләре белән йөри. Көн җылытуга түшәмнән кара төстәге начар исле су ага. Минем бүтән алама бетте. Алама чүпрәк куймасаң, шәшери бүтән дөньяга менә паласларда ис. 15-е өйгә кирлек түгел инде монда искә. Еще хуже. Башны авыртады. Ул башны гына авырты түгел, ашкаданнар бетте. Аңа бер кеше дә шаммай. Юк, безгә куян комиссия чакыртырга белмим мин. Шәһәрдәшебез коммуналчыларга мөрәҗәгать иткән проблеманы вакытлыча хәл иткәннәр. Түбәгә ремонт кирәклеге хакында шәһәрдәшләр күптән кисәтә. Без бу йортта яшәүчеләр белән Чардакка һәм түбәгә мендек. Түбәдә су җыелган, ул тырба буйлап ага алмый. Чардакта исә күгәрченнәр яши. Алар белән көрәшеп караганнар, әмма нәтиҗәсез. Они мертвых голубей собрали, 5 мешков. Мертвых голубей только 5 мешков собрали, 5 или 7. А остальное засыпали кирпичной пылью, белой, чтобы не видно было, что там помет. Вот и ребята у нас здесь работали, они говорят, да там невозможно, мы помрем. Они уже выбегали отсюда, как эти. И вот сейчас вот эта ледневка с этой дыркой, ее опять никто ничего не сделал, сейчас весна, опять все вот это птичье помет, он опять пойдет все в квартиру. Идарә итүче оешмада проблеманы хәл итәргә вәгъдә иттеләр. У нас на чердаках установлены решетки, на продуховых окнах, так называемых, установлены решетки, чтобы птицы у нас на чердаки не попадали. Если эти решетки приходят в негодность, птицы могут и испортить их, то, конечно, также мы ждем заявок от населения, сами периодически производим осмотр крови чердачных подвальных помещений на предмет целостности данных решеток. Идарә итүче оешмада мондый очракларда заявка калдырырга киңәш иттеләр. 2020 елда С-23 йортының түбәсен капиталь төзекләндерергә тиешләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Инде үшінші атна подъезда вентиляция системасы эшләмей дәрәүтü компаниясы проблеманы хәл итәргә ашыкмый. Шундый зор белән безгә 47-дә 17 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр үз иминлекләре өчен дә борчыла. Алар әйтүенчә, җилләтү системасындагы проблемалар газ шартлавына да китерергә мөмкин. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. На кухне он тянет, а здесь он падает. Вентиляция белән проблемалар булганы юк иде әле ди 47-дә 17 йортында яшәүче Юрий Раздякнов. Гәрчә йорт төзелгәнгә инде 40 елга якын вакыт үтсә дә, инде үшенче атна вентиляция кире юнәлештә эшли. Фатирларга салкын һава керә. Дом газифицированный, где-то будет утечка газа, и вся воздушно-газовая среда заполнит наши квартиры, и будет это второй Магнитогорск в Набережных Челнах. Вентиляция системасы эшләмәү нәтиҗәсендә фатирлар салкынайды, узакка китсә күгәрек барлыкка килүе дә бар дип зарлана шәһәрдәшләр. С Нового года без тепла, ванной, туалет и вытяжки нет. Все запахи там, естественно, в туалете. Все потому, что плиточка сюда идет. Говорят, что вот пластиковые окна виноваты. У нас нет пластикового окна ни одного, даже балконное, деревянное. Там вот такие щели. То есть у нас-то должно быть нормально быть, в конце концов. 44-нче торак эксплуатация участогында безгә ситуацияны аңлатып бирүче табылмады. Белгечләр әйтүенчә, алар йортка әле нибары 1 январдан хезмәт күрсәтә. Сорауны без туры паритет идарә итү компаниясына юлладык. Белгечләр әйтүенчә, заявка булганнан соң вентиляция системасын тикшергәннәр. Шахта ачык. Проблеманың бердән-бер сәбәбе фатирларның герметик хәлдә булуы диялар. Это закон физики. На кухне тяга хорошая, и откуда-то воздух уже надо браться в квартире. То есть он начинает брать это со всех возможных щелей и отверстий. Самое легкое, откуда взять воздух, это тот же самый вентиляционный канал. Шулай да идарә итү компаниясендә әлеге сорауны игътибарда тотачакбыз дип ышандырдылар. Йортта яшәүчеләргә исә форточкаларны ачып бүлмәләрне җилләтергә кирәклеген искәрттеләр. Идарә итү компаниясе нәтиҗәләр белән килешмәгән чиракта шәһәрдәшләр прокуратурага, торак инспекциясына яки судка мөрәҗәгать итә ала. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чалының 2 укучысы менталь арифметика буенча Олимпиадада 1-нче урыннарны алды. Халыкара ярыш 30 декабрьдә Малайзия башкаласы Куала-Лумпур шәһәрендә узды. Алар шәхси белем бирү үзәгендә шөгыльләнә. Җиңүчеләр белән Гүзәл Габдуллина очрашты. Менталь арифметика дәресләрендә укучылар кыска вакыт эчендә телдән мисаллар шишә. Рамазан Кадыров 1-нче сыйныфта укый, математикадан үй эшләрен һәрчак үзе генә башкара. 6 цепочек я могу решить за 5 секунд. Двузначные плюс двузначные, там минусы, вычитание, там сложение. Первое там было 20 примеров двузначные, 6 цепочек и двузначные. Их надо было сделать за 3 минуты. Потом были другие листочки. Там были трехзначные, умноженные, однозначные. 30 примеров за 3 минуты. И деление тоже трехзначные, делить на однозначные тоже за 3 минуты и 30 примеров. Рузел Салахетдинов мәктәптә математика дәресләрендә күңелсезди. Ул сыйныфташлары эшли торган гамәлләрне берничә секундта эшли. Я лучше всех занимаюсь по математике. Лучше всех знаю отрицательные, которые они еще не знают. Рузел һәм Рамазан Малайзияда Олимпиадада катнашып 1-нче урыннарны яулады. Укытучылары алар белән горурлана. В Олимпиаде участвовало более 800 учеников из 20 стран. При этом мы соревновались с такими странами, в которых ментальная арифметика преподается уже более 20 лет. И то, что мы заняли первое место, это большой-большой успех. Мы были в составе делегации из СНГ, из 38 человек. И мы единственные из России, которые заняли первые места. Остальные ученики заняли 2-е и 3-е места. Шәһәрдәшләр мондай олимпиадаларда киләчәктә дә катнашырга уйлый. Бу зур тәҗрибә, яңа танышлар диялар. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Только с 17 по 20 января яйца куриные 3,90 за штуку. Магазин «Светофор» на БСИ. 300 метров по дороге на Сарманова от поворота на БСИ. 19 и 20 января в ТЦ «Арзан» обувная фабрика город Киров принимает обувь в ремонт.